Сәлам дуслар! Безнең портал сезнең өчен яңа тапшыру әзерләде. Реклама һәм башка төрле түләүләрдән азат булган үзебезнең бәйсез хит парадны тәкъдим итәбез сезгә. Шат татарча клиплардан торган Татар чарт дип аталар ул. Һәм бүген Татар чарт соңгы берничә ай аралыгында тәкъдим ителгән клиплардан төзелде. Җырларны рейтинг баскычлары буенча урнаштырганда, без аларның YouTube каналында ничә тапкыр каралганын исәпкә алдык. Музыкаль рейтинг баскычлары буйлап сезне мин, Гүзәл Зиядинова алып менермен. Киттекме? Татар чартын Илназ Сафиуллинның «Кил бәгърем» җырына төшерелгән клипы ачып җибәрә. Алдан ук искәртеп куябыз, клип тулысынча смартфонга iPhone 10-га төшерелгән. Профессионалларга акча жәлләгән дип әйтергә ашыкмагыз. Клип тарихы мондыйрак. Әле 2018 елда ук Илназ ул вакытта әле булачак хатыны Айгөл белән Канар утрауларына ялга китә. Ничек ял итүләрен һәр даим телефонга видеога төшереп торырга килешәләр. Кайткач, әлеге видеолар компьютерда сакланып куела да, шулай онытыла. 2 елдан соңына профессиональ видеолар өчен җавап бирүче егетләр шушы кадрлардан тулы бер клип ясарга тәкъдим итә. Кыскача, менә шулай. Ә тулырак үзегез карагыз. 10-нчы урын. Язларымны кич алмам син булмасаң, кара күгем түрендә син ай булып турмасаң, кил. Татар чартын чираттагы яңа видео Фәнил Ваказовның җыры белән дәвам иттерәбез. Фәнил үзе аңлатканча, бу җыр күңел кушуы буенча яздырылган. Татарча булган һәм шул ук вакытта булмаган, тыңлау дәверендә ачуны чыгармый торган, машинада уйнатып йөрергә берәр җиңел генә җыр ясау теләгеннән барлыкка килгән иҗади эксперимент ди ул әлеге композицияне. Ә бу эксперимент тагын да үзенчәлеклерәк булсын өчен җырны ярату версия 2.0 дип атарга булган. Фәнил Ваказовның яңа форматтагы экспериментын бергәләп карап үтик. Татар эстрадасында моңа кадәр мондый клипны әле берәү дә ясамады. Җырчы үзе клипы турында менә шундый фикердә. Бу клип кына түгел, минем өчен күпкә зуррак мәгънәгә ия эш ул. Бу риск, яңалык, сәнгать бу дип аңлатма бирә җырчы Илгәрәй. Сүзебез аның сагынма җыры турында. Әлеге эшне җырчы үз әтисенә багышлый икән. Әти, син үзеңнән соң күп яхшылык калдырдың. Без сине яратабыз дип язган Илгәрәй клип турында Инстаграмындагы аккаунтында. Мин синең белән юк була алмам, кая китте безнең ул мәхәббәт? Адаштым көзге салкын җилләрдә, сагынма, сагынма җаным, юк елама, мин синең белән. Хәзер Татар чартта җырлы гаилә чыгыш ясаячак. Аларның клипы безне 90-нчы еллардагы хезмәт лагерьләренә алып кайтачак. Клипта сурәтләнәчәк вакыйгалар Боровое Матюшино урманында иртә таңнан караңгы төнгә кадәр төшерелгән. Шул кадәр салкын көн иде. Барыбыз да арып, талып, авырып беттек дип, хәзер инде елмаеп искә алалар Рамилә Хәйретдиновлар. Аның каравы хәзер рәхәтләнеп клипларын карап була. Җаным, 7-нче урын. Чираттагы клип Салават Миннихановның «Синең хакта» җырына төшерелгәне. Мин ялгышмын кебек, әмма моңа кадәр бер генә җырчы да космоска бәйле клиплар ясатканы юк иде кебек. Оригиналь, башкаларга охшамаган клиплары белән һәр вакыт аерым бер урын тоткан Салаватның исә безгә әйтергә теләгән сүзе башка, әлбәттә. Җирдәме, күктәме, адәм баласын чын ихлас мәхәббәт яшәтә. Сөйгән ярыңның ихлас сөюе инде котылып булмас кебек тоелган авыр хәлләрдә дә кешене саклап кала. Килешәсезме? Синең хакта кошлар җырлый талда, синең хакта күкләр авазы. Дуслар, хәзер сезне җылы якларга, кояшлы җәйгә сәяхәткә чакырам.
Клипта гына булса да җылы көннәрне искә алыйк әле. Әле узган елның декабрендә генә диджей Радик белән Айрат Сафин Берләшкән Гарәп Әмирлекләренә барып клип төшереп кайтты. Радик сүзләренә караганда, клип төшергән вакытта Айрат зур таудан чак кына егылмый калган. Ярдәмгә Радикның ышанычлы нык кулы килгән. Ул шундук Айратны тотып алып, дустын имгәнүдән саклап калган. Дуслык әле ул бергәләп җырлап йөрүгенә түгел шул, бер-береңә ярдәм кулы суза белүдә дә чагыла. Süyesin şikile yandırma canımı Yaratsan ettiğinde Sin mine Süyesin şikile Yandırma canımı Менә хәзер күрсәтеләчәк клипның хуҗасы турында бары бер факт әйтсәм, сез аны шундук танып алачаксыз. Әле күптән түгел генә Татнефть-Аренада шаулатып, үз сольный концертын үткәрде ул. Төрле мәгълүматлар буенча, җырчы тәкъдим иткән чын шоу тамашаны күрергә 8500-нан артык кеше килгән иде. Әйе, Гүзәл Уразова турында сөйләвем. Ә сез аның клибын күреп өлгердегезме әле? 4нче урын. Sinalarga qarama, şu yaratu canımda alıştırmam yağa. Шат татарча, татар чартының беренче өчлегенә якынлаштык. Димәк, алда безне яңалардан саналучы тагын 3 клип көтә. Халык иң күп тапкыр караган клиплар эшлеге. Табышлекне Фирдус Самаев ваклый. Без бергә бәхетле җырын ул билгеле тормыш иптәше Резидәгә багышлап җырлый. Клипка сценарийны да әллә ни катлауландырып тормаганнар. Фирдус сөекле хатынының күзләренә карап, җыры аша мәхәббәтен аңлата. Яннарында биючеләре дә бар. Ярый, мин нигә сөйләп торыйм инде? Үзегез карый аласыз бит. Ә YouTube'та бу клипны 443 меңгә якын кеше караган. Başka bir kimi tügel Sinmegin nesiye Mehkabette güne Yüzümü saylağın yazmış mı Yolların bir gelle biter biz Sinmine Min sinne Men yepekitli terbiz Sinmine Min sinne Men yepekitli terbiz yazmışlar Yolların bir gelle biter biz Sinmine Min sinne Men yepekitli terbiz Yüzümü sayılağın yazmışlar Yolların bir gelle biter biz Sinmine Min sinne Men yepekitli terbiz
Татар чартының икенче урынын Илсия Бәдретдинованың «Юри генә» клибы алды. Аны YouTube'да 524 мең ярым тапкыр караганнар. 4 минутлык видеода моның кадәр күп санда җырчы артистлар катнашуын минем әлегә кадәр күргән юк иде кебек. Бер клипта татар эстрадасының 30-га якын танылган популяр җырчылары төшкән. Кемдер бакча казый, кемдер чәчәк иснәп йөри, тик барысы да Илсияның җырын җырлый. Оригиналь. Илсия, бөтенебезне бийде. Мин бит сине йөригенә яраттым. Юри сиңа күзләр кысып, мин үземә караттым. Сине эзләп сөйгәннәргә йөригенә үч итеп. Юри сине яраттым да хәзер булмый һич китеп. Йөригенә дия башлар буталып бетте. Сизми калдым юри дип күпме гомерләр үтте. Йөригенә яратам мин, йөригенә сөйләшәм. Юри синнән көлгән булып уйнап кына көнләшәм. Язам сиңа хатлар, матур сүзләр төзәмен. Мин бит юри сөям диеп үзәгеңне үзәмен. Ышанып та куярсың син утырсаң мине тыңлап. Йөригенә әйтәм инде яратам сине чынлап. Йөригенә дия башлар буталып бетте. Kaldım yürü deyip küpme ömürler ötte. Yürüyene yaratan min, yürüyene sileşen. Yürüyesinden kölgen bolup oynap kona kölleşen. Başlar butalıp bitti. Siz mi kaldım yürü deyip küpme ömürler ötte. Yürüyene yaratan min, yürüyene sileşem. Yürüyesinden kölgen bolup oynap kına kölleşem. Yürüyene diye başlar butalıp bitti. Siz mi kaldım yürü deyip küpme ömürler ötte. Yürüyene yaratan min, yürüyene sileşem. Yürüyesinden kölgen bolup oynap kına kölleşem. Yürüyene sileşem. Хит парадыбызның абсолют лидерында ачыклар чак җитте. Тик чемпион бер түгел, ә икәү. Юк, алар җырлы гаилә түгел, әмма бергә җырлый. Аларны күбрәк кызлар ярата. Җырчыларның яңа клипларын караулар саны да 1,2 миллионнан артып киткән. Кем дип уйлыйсыз? Я Рабби, кызларга сабырлык бир. Элвин Грей һәм Бабек Мамедрзаев.
поможем. Верю я, любовь приумножим. Верю, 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 верю. Знаю я, тобою загружен. Знаю я, никто мне не нужен. Знаю я, обезоружен. Знаю, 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 знаю я. Я Рабби, она красивая. Я Рабби, очень милая. Я Рабби, дай нам сил. Я бы без нее никогда не жил. Я Рабби, она красивая. Я Рабби, очень милая. Я Рабби, дай нам сил. Я бы без нее никогда не жил. Через воду и огонь пройду. Жди меня, и я к тебе приду. Мне так нравится тебя любить. Жизнь свою хочу с тобой делить. Верю я, Боже поможет. Верю я, вместе мы сможем. Верю я, любовь приумножим. Верю, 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 верю. Знаю я, тобою загружен. Знаю я, никто мне не нужен. Знаю я, обезоружен. Знаю, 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 знаю я. Я Рабби, она красивая. Я Рабби, очень милая. Я Рабби, дай нам сил. Я бы без нее никогда не жил. Я Рабби, она красивая. Я Рабби, очень милая. Я Рабби, дай нам сил. Я бы без нее никогда не жил. Дуслар, кадерле тамашачыларыбыз, бүген сезнең игътибарга менә шундый яңа җырлардан гына торган шат татарча татар чартын тәкъдим иттек. Клипларны 10 урынга урнаштырганда без үз фикеребезгә түгел, нәкъ менә халык тарафыннан иң күп каралган күрсәткечкә таянып эшләдек. Сезгә дә ошагандыр дип ышанып калабыз. Алга таба да сезгә клиплар тәкъдим итеп, җырчылар иҗаты турында сөйләп торырбыз. Ә сез фикерләрегезне комментарий итеп язып калдыра, яисә директка юллый аласыз. Яңа очрашуларга кадәр